Туган як газетасы беренче оешкан вакытта 1990 елда районда чыгучы рус телле газета Ленин байрагы белән бер йортта урнашып эшли башласа, соңрак алар менә шушы бинага күчәләр. Әлеге бина тарихи, 19 гасырның 50 елларында төзелгән. Һәм иң кызыгы, совет чорында биредә Дума пахаря дип аталучы газета редакциясе булган. Димәк, Туган як редакциясе әлеге традицияләрне дәвам итә. Гомумән алганда, татар газетасының тарихы тирәндә. Сугыштан соң Түбән Новгород өлкәсендә ике татар район газетасы чыгып килгән. Кызыл Октябрь районында 1962 елга кадәр Октябрь коммунасы һәм 1957 елның ноябрь аена кадәр Питрәксе районында Сталин байрагы газеталары. Ә хәзер Сергачта нәшер ителүче Туган як газетасының беренче саны 1990 елның декабрь аенда дөнья күрә. Беренче мөхәррире Рифат Ибраһимов, икенче редактор Рәүф Абдуллин. 2012 елдан бу вазыйфада Олег Хөсәен улы Әндәрҗанов. Ул Түбән Новгород өлкәсенең Кочко-Пожар авылында туып үскән. Биредә газетаның беренче көннәреннән үк фотограф булып килә. Соңрак Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлый. Һәм әйтергә кирәк, бу эшне буыннар чылбырын өзмичә, уңышлы алып бара. Бүген Туган як өлкә күләмендә яратып укыла торган газета. Безнең күбрәк укыйлар татар авылларында. Кызыл Октябрь районында 17 татар авылы самый күп. Безнең газета былай сатылмый, э, именно язылып кына безнең газетаны алдыралар. Аннан икенче булып безнең Пильнада өч зур администрация, дүрт татар авылы, өч администрация, алар алдыра. Кая татарлар компакт яши, Спасский районында, Сергачский районында җиде татар авылы. Основном. Шулай газетабыз Дзержинга бара, и күпләп китә. Мәскәүгә әйтергә кирәк. Мәскәүдәге Җәмигъ мәчетенә рәхмәт. Равил Шәех Гайнетдинга, ул безнең озак еллар инде 50 экземпляр газетабызны ала. Анда ул мәчеткә безнең моннан киткән якташлар йөри. Шулай ук тарихи мәчет тә Мәскәүнеке ала. Инде дистәләп Түбән Новгородта ала. Газетага язылу 480 сум, шулай ук аның электрон версиясе дә бар. Аңа язылу елына 300 сум. Финляндия, Калифорния, Украинада яшәүче чыгышлары белән Түбән Новгородтан булган милләттәшләребез өчен махсус эшләнелгән. Газета атна саен җомга көнендә 12 битле, яртылаш төсле булып чыга. Тиражы 2700. Безнең төп чыгымнарны каплый өлкә хөкүмәте. Ул тулысынча зарплатаны каплый и өлешчә газетаны бастыруда финанс ярдәм күрсәтә. Калганнарын без инде реклама ярдәмендә, подписка ярдәмендә, калганнарын инде комуслугаларын үзебез каплыйбыз инде, машинабызларны үзебез тотабыз, машинабызны яңарттык. Гомумән, газета Татарстан белән тыгыз элемтәдә. Семинарлар, төрле конференцияләр безгә зур ярдәм, ди мөхәррир. Бүген коллективта 11 кеше. Һәр хезмәткәр газета кызыклы булсын дип тырыша. Һәр укучының мәнфәгатьләре истә тотыла. Бездә сугыш чоры балалары, алтын куллар, остабикә, э, гаилә кебек рубрикалар чыгып килә сәхифәләребез бар. Шулай ук яшьләр тормышын чагылдырган яшьлек кушымтасы бар, ул айга бер тапкыр чыга. И шулай ук э, мәктәп укучылары тормышын чагылдырган шәкерт кушымтасы бар. Алар айга берәр тапкыр чыгалар. Халык безне укыйлар, яраталар, хатлар язалар, шалтыратып хәбәрләр белдерәләр. Э, безнең газетаның бүгенге көндә бик уңышлы эшләп килә үз сайты, шулай ук Классташлар һәм ВКонтакте челтәрләрендә безнең үз сәхифәләребез бар. Менә килеп җитәбез без бергә. Без моны үзебезнең укучыларга инде тәкъдим иттек. Татарстан президентының рухи күчтәнәче диеп. Ул безгә ай саен бушлай килеп тора, туган як белән тарала. Безгә бу безнең укучылар нәрсә белән отышлы? Монда бөтен Россия татарларын берләштергән газета бу. Редакция каршында тарихчылар һәм төбәкне өйрәнүчеләр клубы һәм әдәби клуб эшли. Газетаның Кави Нәҗми, Һади Такташ исемендәге премияләре бар. Актив, милли җанлы шәхесләребезгә газета Ел кешесе, Ел хатын-кызы исемнәрен бирә. Без дә бүген шул матур чараның шаһитләре булдык. Ел хатын-кызы исеменә Пильна районының Нур иҗтимагый оешмасы рәисе Надирә Абдулганиева лаек булды. Пильна районында дүрт татар авылы бар. Ике мәктәптә татар теле укытыла. Оешма 2015 елда барлыкка килә. Максатлары, гореф-гадәт, тел, мәдәниятне саклау. Туган як газетасының да актив укучылары алар. Обязательно укыйбыз, ничек соң дөньяда татар авылларының хәлләрен белге кили, и үзебез дә ялан бөтен просьбаларына әле каршы киләбез. Ярдәм итәбез. Исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз! Сезнең белән күрешүебезгә бүген бик шат. Ә хәзер информацион бүлегебезне ачып җибәрәбез. Ә менә монсы Сергачының татар радио программалар әзерләүче редакциясе. 5 елдан артык эшләп килә. Аны оештыручы Карга авылыннан чыгучы Камалетдинов Харис Хәмзә улы. Бу радиоканалда мин өченче ел эшлим инде. Килүемнең сәбәбе оештыручының соравы. Ул вакыттан радиоканал ябылырга җыенган иде. Ул мине сорады килергә, оештырырга яңадан бу эшне. Бүген редакциядә дүрт кеше эшли, ике алып баручы. Программага килсәк, ул хәбәрләр һәм төрле сәхифәләрдән тора. Без атнага ике мәртәбә чыгабыз, шимбә һәм якшәмбе көне. Яңа эфирыбыз безнең 12 сәгатьтә чыга, обедта. Кичке эфирыбыз ул безнең повтор, вот, кабатлану. Ә якшәмбе көнне полностью кабатлану инде. Без башлыйбыз 12 сәгатьтә Туган якның хәбәрләре белән. Аннары Туган як хәбәрләре тәмамлангач, без Кызыл Октябрь хәбәрләрен, яңалыкларын сөйлибез. Аннары инде Бүләккә җыр рубрикасына күчәбез. Үз тыңлаучыларыбыз бар, шалтыраталар, язалар безгә, ди алар. Сүз дә юк, безнең хезмәттә кире элемтә иң мөхиме. Эшегез дәвамлы булсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Түбән Новгород өлкәсе.